Татар хатын-кызларының баш киеме калфак элек-электән сафлык, паклык билгесе булып санала. Ул татар милли киемендә хаклы рәвештә үзенчәлекле урын били. Түбән Камадагы Кылгали исемендәге милли китапханә хезмәткәрләре калфак тегү буенча махсус дәресләр оештырганнар. Китап укучыларны да алар милли татар киеменнән каршы алырга ниятли. Планнар әле моның белән генә шикләнми. Алар белән Түбән Камадагы хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллина да кызыксынды. Менә бу калфаклар инде соңгы этабына килеп җитте. Хәзер шушы алтын тасмаларны кырыйларына чигеп чыгабыз. Китапханәчеләр һәр дәресне көтеп ала. Бүген ул аеруча мавыктыргыч булырга ошаган кул осталары калфак чигә. Әлеге эшкә һәркем иҗади карый. Шулар булмасмы икән инде бу? Менә сезгә как раз шушы кирәк тә икән инде шушы тисма. Менә шулай бигрәк матур килеп чыга. Кызларыбыз кул эшләренә бик оста инде. Күп тырышлык кирәк булмады инде аларга күрсәтергә. Проект авторы фикеренчә, милли китапханәнең үз йөзе булырга тиеш укучыларыбызны татар киемендә каршы алу матур күренеш дип уйлыйм ди Гүзәлия Гыйбадуллина. Планнар исә калфак тегү белән генә шикләнмәячәк. Шушы милли киемгә яулыгыбызга, калфагыбызга өстәп, тагын милли камзол ясауда тора әле. Шулай дип уйлыйбыз, чөнки аны әгәр дә чыннан да кисеп бирүче булса, калганын без аны үзебез тегеп, матурлап тормышка ашырыбыз дип уйлыйбыз. Китапханә хезмәткәрләре үз укучыларын да сөендерергә ашыга. Дәресләр Түбән Камалар өчен дә оештырылачак. Әлеге эшне ноябрь ахырларында башлап җибәрергә уйлыйлар. Иң мөһиме теләүчеләр генә булсын ди китапханәчеләр. Гөлия Нигъматуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар.